tru қиямәт күнүнә iman иман birisi. берсе. Аллахқа bilen, белән қииямәт күнә шануны Аллах kitabında китауында уунтығыз bir birisine бір беренә бәйләгән. Шулайықшүше күн hiç шииксіиз булашағын аннан қашы булмауын һәм ul қытылғысыз икәнен раслаған. Аллах Allah әйтте, Аллахтан башқа ғибәләткә лайыҡлы хищ бер з юк, Ул сездни хич-шексез kıямат күнүндө зияр, бүкүндөшек шу -ші бехә юк. Хәм кемсун ул Аллаһтан да дөрисрәк сөйләүче. Хәм kıямат күнене ишануның мәгънәсе Аллаһ үз китабында, хәм пиғамбәрибез саллаллаһу алейхи ва саллям хабар иткән үлемнән сум бошак барлык нәрсәгә дә шын-шынап иман китүру. Чымшышы инанганлык теләп иткән гамәлләрен кылу. Kıyamet gününe ışanı uz işine аның ghalimetlerine, ulimge, ulimden son bulası kabirdegi sırağa, birlesi язаға hem lezzetlenüge ışanını ala. Şulay uq şuşu künde bulası bırgığa ırıge ışanı. Şulay uq ulgandan son tirilüge Шулай ук мәхлукларның барысында бер урынга куылып, шунда җыелуларына һәм аларның нинди хәдәтләрдә булуларына ышану. Аллаһ Роббыбыз белән очрашуга, аны күрүгә, исап хисапка, зулымлык кылучыга карата зулымлык кечерүчесенең җавап язасына ышану. Гамал дәфтәрләренең таратылуына, аларны яки уң кулга, яки сул кулга бирелүенә ышану. Шулай ук сират күпәренә, пигамбәрбезнең саллаллаһу алейхи ва саллам сулыгына, аның шафагатенә дәннәткә һәм җәһәннәмгә ишану. Һәм әгәр шушы нәрсәләргә иман кешенең йөрәгендә хаклык булып бер кәлсә, буның нәтиҗәләре бик зур булыр. Һәм бу нәтиҗәләрдән Шушы күннең әҗир савабына өмитләнеп, буйсыну гамәлләрен һәм аларга ашкынуны теләү Шулай ук шушы көннең газабыннан куркып, гынахлы гамәлләрне кылудан яки алар белән риза булудан курку. Мөминнең ахираттагы ләззәтләргә өмет итеп, бу дөнья лаззатларын калдыру юанышы. Ахиратгә ишанып мөминнең күңеленә тынычлык һәм иминлек хисләрен сала, һәм аннан тынгысызлык, ашу һәм рухи төшенкелекне ярагайта. Шулай ук қиямәт көне ышану әхлақ байлығын саклаушы һәм дөнья ләззәтләренә ашкынып шашынулы көрәштән тыткарлык. Һәм әгәр кеше бер шиксез шушы көннең киләсен белсә, ул бар кешен куып, шушы көнгә әзерләнергә тиеш. Аллаһ әйтте: "Әй, сез иман китерүчеләр, Аллаһтан куркыгыз, Һәм һәрбер җан ертагасы кингә нәрсә изırlып куйганның карасын. Шулай булгач Аллахтан куркыгыз. Хәкыикәт тә сіз Сиз нәрсә кылгангызны хабардардар.